Allahu akbar ve lillahil hamd. Иртәнге сәгатьләрдә Мөслимнең Җәмигъ мәчетендә инә төшерлектә урын калмаган иде. Төп чаралар шушында узды. Биредә бәйрәм намазы, Коръән аятлары укылды, вагаз сөйләнде. Бәйрәм намазына килүчеләр өчен мәчет ишек алдында чәй табыны әзерләнгән иде. Безгә инде Аллаһ Тәгалә шуша ураза бәйрәмнәрен бирде, Корбан бәйрәмнәрен бирде. Һәм җомга бу безнең мөселманнарның иң олы бәйрәмнәре дип атала. Шуңа күрә дә туганнарым, үзебезнең динебездә негатив, саклык, сәламәт булып, исән сау булыгыз барыгызда. Это семейный праздник, все Курбан Байрам, баран режет, это все отмечают, вот отмечают все муслимский район, мы отмечаем вместе с гостями, дети, внуки, все приехали отмечать Курбан Байрам. Всех поздравляю еще раз с праздником Курбан Байрам. Төштән соң Корбан гаете өчен гаилә бәйрәменә әверелде. Кунакларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни үсеш буенча урынбасары Марина Бәдретдинова сәламләде. Без бүген инде менә иртәдән безнең мәчетләребездә инде вәгазьләр укыла, Корбан гаете намазлар укылды. Шуннан соң инде корбаннар чалынды. Шул корбаннарыбыз кабул булсын, теләкләребез кабул булсын, дуаларыбыз кабул булсын. Аллаһ Тәгалә һәр кайсыбыздан разый булсын. Мөнир хәзрәт Бурханов Мөслим мөхтәсибәте исеменнән бәйрәм тәбрикләвен җиткерде. Корбан бәйрәме ул Аллаһ Тәгаләнең бәйрәме. Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән зур бәйрәм. Һәм шушы бәйрәм белән котлап, Мөслим мөхтәсибәтеннән İlgiz Hazretimiz zor selamların izgi yerlerden Mekke yerlerinden selamların jitkirdi. Шора балаларның чыгышлары белән дәвам итте. Сироталлазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валад-даллин. Яшьлек стадионында кызлар һәм малайлар өчен аерым мәйданчыкларда төрледән-төрле кызыклы уеннар оештырылды. Бүгенге көн шундый бик матур, бүген бик күңелле бәйрәм. Менә шундый матур Корбан гаете бәйрәме оештырганнар. Бик күңелле, барлык балалар да, барлык килгән кунаклар да бик шат. Бәйрәм бик күңелле, үтә төрле ярышлар бар. Кызу булса да балалар бик сөенеп бүләкләр җыйды. Соңыннан барлык кунаклар Корбан итеннән пешерелгән пылаудан да авыз итте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.